Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. Ватан соғына юл алдылар. Россия кораллы көчләр сафларын контракт буенча хезмәткә алынган әлмәтләр тулландырачак. Толпаннар уянды һәм һөҗүмгә күчте. Урман битләре ни белән куркыныч, алардан ничек сакланырга һәм толпан төшләгән очракта нишләргә? Россия беренчелегеннән Европа чемпионатына боксчы кыз дөнья дәрәҗәсендәге бүләк яуларга юл ала. Кичә Әлмәтнең барлык мәктәпләрендә дә соңгы кыңгырау шыңладым. 21-нче мәктәптә бердән-бер 11-нче сыйныф укучыларын олы тормышка озаттылар. Тантанлы линейкада кадет сыйныфы укучылары, остазлар һәм ата-аналар катнашты. 1-нче сыйныф укучылары олы абый апаларын иҗади номерлары белән котлады. Мәктәптә бер генә ел белем алган балалар өлкән укучыларны зур юлга озатты. Соңгы кыңгырау бәйрәмендә чыгарылыш сыйныф укучылары да вальс әйләнде. Шатлыклы да, моңсу да бәйрәмгә әтиәниләр дә чакырылы иде. Мәктәп тормышында актив катнашканнарга исә мактау грамоталары да тапшырылды. Быел 21-нче мәктәптә 11-нче сыйныф бердән-бер булган. Укучылар әйтүенчә, уку еллары күңелле һәм онытылмас вакыйгалар белән үрелеп барган. Хәтерләрдә мәктәп еллары озак сакланачак диялар. 15 әлмәтлек контракт буенча хезмәт итәргә юл алдым. Хәрбиләрне озатырга туганнары һәм якыннары җыелдым. Хәрби комиссар һәм шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе иратларга хәерле юл, ватан алдындагы изге бурычларын үтәп, исән-сау туган якларына әйләнеп кайтуларын теләде. Конечно. Середину. Товарищ руководитель исполнительного комитета, команда для убытия для местной службы собраны. 18 яшьтән алып 60 яшькә кадәрге 15 әлмәтлек контракт буенча хезмәт итәргә карар кылган. Күпләре махсус хәрби зонадагы сугышларга ярдәм итәргә, кайберләре исә моңа өстәп балачак хыялын тормышка ашырырга тели. Хәрбиләр гаиләләреннән еракта туган ил алдындагы бурычларын үтәгәндә, аларның якыннары турында кайгыртуны Әлмәт башкарма комитеты үз өстенә ала. С этого момента забота о ваших семьях, близких, она ложится на наши плечи, и мы будем непосредственно этим заниматься. И днем, и ночью решать вопросы, связанные с их какими-то бытовыми проблемами, связанные с учением и так далее и тому подобное. Иңелек әлмәтләргә әзерлек курслары үтәргә туры киләчәк, шуннан соң гына алар махсус хәрби зона территориясенә җибәреләчәк. С этого момента начинаются у вас боевые будни. Вспоминаете все свои, восстанавливаете свои боевые навыки, вспоминаете, как проходили военную службу. Контракт төзегәндә хәрбиләргә 195 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган пособие, 204 мең сумнан башлап түләүләр һәм оборона министрлыгы хисабына тиз арада торак алу мөмкинлеге, шулай ук башка социаль ташламалар һәм гарантияләр каралган. Хәрби контракт төзү мәсьәләләре буенча Әлмәт хәрби комиссариатына Риза Фәхретдин урамы 11-нче А адресы буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләренә ярдәм алу өчен махсус штабка мөрәҗәгать итәргә кирәк, ул яшьләр үзәгендә урнашкан. Узган ел ышаныч телефонына балалар, яшүсмерләр һәм аларның әти-әниләреннән 2500 шалтырату кергән. Нур психологик ярдәм үзәге белгечләре мөрәҗәгатьләр санының елдан-ел арта баруын билгеләйм. Алар моны психологларга карата ышанычның артуы белән бәйләйм. 17 майда бөтен дөньяда халыкара балалар өчен ышаныч телефоны көне билгеләп үтелде. Әлмәттә дә аны шитләтеп узмадылар. Все больше доверия к детскому телефону доверия. Мөрәҗәгать итү сәбәпләрен билгеләү авыр түгел. Белгечләргә ышаныч бар икән, аларга ешрак мөрәҗәгать итәләр. Психология ярдәмгә 14 яшьтән алып 35 яшькә кадәрге һәркем өмет итә ала. Соңгылары ата-аналар буларак та шәхсән үз сораулары буенча да ярдәм сорый. Белгечләр билгеләп үткәнчә, мөрәҗәгатьләрнең эчтәлеге елдан-ел үзгәрешсез кала. Яшүсмерләр яшьтәшләре, ата-аналар һәм остазлары белән мөнәсәбәтләрдән зарлана. Яшьләр, балалар һәм җитәкчеләр белән уртак тел таба алмаудан. Үзәк психологы һәм укучылар психологик ярдәм турында киң таралган уйдырмалар һәм ялгыш фикерләрне барладым. Соңрак укучылар чиратлап психолог ролендә үзләрен сынады. Нур үзәге 30 елдан артык эшчәнлек җәелдерә. Әлеге дәвер эчендә психологларның күпме кешене кабул итүен билгеләү мөмкин түгел. Кемгәдер телефон аша ярдәм кирәк икән, кайнар линия номерын җыюда җитә. Анда бөтен Россиядән психологлар дежур тора. Үзәккә турыда шалтыратырга була. Шулай ук Әлмәт белгечләре күзгә-күз консультациялар да үткәрә.
Көннәр жылыту белән толпаннар да уяндым. Язның иртә килүе нәтиҗәсендә белгечләр урман битләренең узган елга караганда иртәрәк һәм ешрак һөҗүм итүен билгели. Куркыныч бөҗәккә каршы ничек коралланырга, аның белән очрашу нинди нәтиҗәләргә китерергә мөмкин һәм аңардан саклану чаралары бармы? Алдагы материалда. Попадает сначала на одежду, на какой-то участок тела и ползет. Толпан тәнгә үтеп керү өчен кием астында яшерен урын эзли. Бөҗәк кадалган очракта һичшиксез табибка мөрәҗәгать итү зарур. Ул толпанны тәннән алып яраныш кертә һәм иммунитетны күтәрү курсы билгели. Әмма толпан кадалу тагын да җитдирәк проблемалар тудырырга мөмкин. Соңгы 20 ел дәвамында Әлмәт районында толпан энцефалиты белән авыру очраклары теркәлмәгән, әмма толпан кадалу очраклары юк түгел. Узган ел белән чагыштырганда табиблар быел мөрәҗәгатьләрнең 2 тапкырга артуын билгели. Әлеге статистикага эләкмәү өчен гади кагыйдәләрне үтәү кирәк. Табигатьтә саклану чаралары куллану, үзеңне һәр 2-3 сәгать саен тикшерү һәм дөрес киенү. Ачык төстәге кием кию яхшырак, баш киеме һәм биек аяк киеме дә бөҗәктән саклаячак. Толпан эшләгән очракта үз-үзеңне давалау белән шөгыльләнмәскә һәм табибка барырга киңәш итә белгечләр. Районда толпан һөҗүменнән 200-дан артык кеше зыян күргән, шуларның 23% балалар. Толпан вируслы инфекцияларга каршы махсус профилактика чаралары да бар. Язын массу күләм ял итү урыннарын махсус эретмә белән эшкәртү шуларның берсе. Аны апрель айында Шарлавыклы балаларда саулык һәм Комсомольский паркларында үткәрделәр. Эшкәртүдән соң берничә көн узгач, аның нәтиҗәсен дә тикшерделәр. Толпаннар көзгә кадәр һөҗүм итәргә мөмкин. Беренче салкыннар белән генә алар киләсе елга кадәр кышкы йокыга тола. Бүген Әлмәт районында илнең 4 төбәгеннән күченеп килгән 22 кеше яши. Донецк, Луганск халык республикалары, Херсон һәм Запорожье өлкәләре халкы гуманитар һәм матди ярдәмгә өмет итә ала. Бу юлы качакларга ярдәмне республика Кызыл Хач белгечләре тәкъдим итә. Яшьләр үзәгендә бирегә күченеп килергә мәҗбүр булганнарга ярдәм итү штабы эшли башлады. Аларга юристлар, мәшгульлек һәм социаль яклау хезмәте белгечләре ярдәмгә килә. Полисны Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталы аша да алырга була. Калган мәсьәләләрдә белгечләр булыша. Кызыл Хач бүлекчәсе барысында бер көндә кабул итәргә карар кылган. Республикада аларны кабул итү быелның февралыннан башланды. Аеруча мохтаҗлар, күп балалы гаиләләр, 18 яшькә кадәрге балалар тәрбияләүчеләр, пенсионерлар һәм инвалидлар биредә матди һәм гуманитар ярдәмгә гариза калдыра ала. Аларга кимендә 5000 сум, иң күбе 15000 сум акча каралган. Барысы да гаилә составына бәйле. Узган елның февралыннан башлап бүгенгә кадәр Кызыл Хачның шәһәр бүлеге үз карамагындагылар белән элемтәдә тора. Үз көчләре һәм хәйриячеләр ярдәмендә алар мохтаҗларга азык-төлек җыелмалары таратуны оештырган. Ярдәм нәтиҗәле булсын өчен 22 качакны да билгеле бер вакыт аралыгында кабул иттеләр. Бер көн эчендә белгечләр барлык теләүчеләр белән аралашырга өлгерде. Зәйнең 7-нче мәктәбендә зур һөнәри юнәлеш бирү программасы һөнәрне сынап кара фестивале белән тамамланды. Ел дәвамында укучылар төрле эшчәнлек өлкәләре белән танышты һәм йомгаклау чарасында үзләштергән күнекмәләрен күрсәтте. Вот это соляная кислота в домашних условиях. Сейчас мы попробуем сделать проект с ней. 7-нче мәктәптә үткән һөнәрләр фестивалендә төрле өлкәләр тәкъдим ителде. Алар белән балалар мәктәп программасы кысаларында танышты. Һәр сыйныф проект әзерләп, аның нәтиҗәләрен күргәзмәләрдә тәкъдим итте. Молодцы. 50 рублей, да? Я вас покупаю. Токар, лаборант, стилист, кондитер, музыкант һөнәрләре. Әлеге фестиваль һәр укучыга үзен төрле һөнәрләрдә сынап карарга мөмкинлек бирде. Киләчәктә дә бу аларга һөнәр сойларга ярдәм итәчәк. 7-нче мәктәп Талантлар университеты һәм Зейграсы предприятиесе белән килешү төзегән. Шул рәвешле балалар мәктәптә үк энергетика тармагы һөнәрләре белән таныша ала. Югары сыйныф укучылары өчен актлар залында Зей политехника күллияте укытучылары белән очрашу узды. Биредә аларга туган шәһәрләреннән китмичә генә нинди һөнәрләр үзләштергә мөмкин булуы турында сөйләделәр. Повар-кондитер тоже очень востребованная специальность. Мондый фестиваль мәктәптә беренче тапкыр уздырылды, әмма аны даими итәргә телиләр. Фестивальне оештыручылар башка уку йортларында алар үрнәгендә эшчәнлек җәелдерер дип ышана. Леногорскилы 13 яшьлек Дарья Антипова бокс буенча Европа чемпионатына әзерләнә. Халыкара ярышларга юлламага ул Россия беренчелегендә җиңү яулап лаек булган. Татарстан спортчыларының мондый дәрәҗәдәге бүләкләргә ия булуы күптән күзәтелмәгән. 13 яшендә Дарья Антипова инде 2 тапкыр Татарстан беренчелеге һәм Идел буе федераль округы җиңүчесе. Күптән түгел яшь боксчының бүләкләр хәзинәсенә Россия беренчелегенең алтын медале дә өстәлгән. Ярышлар Королев шәһәрендә узган.
Һәр көрәшне спортчы соңгысы итеп кабул итә. Җиңсәң алга барасың, җиңелсәң төшеп каласың ди. Дарья бокс белән 6 ел шөгыльләнәм. Тренировкалар атнасына 6 тапкыр узам. Спортчы кыз һәр вакыт яхшы нәтиҗәләргә омтыла. Авырлыклар аны куркытмый. Көрәшләргә Дарья психологик яктан әзерләнәм, тактика һәм техниканы өйрәнәм. Дарьяның остазы Артур Аглиуллин бокс буенча Россия спорт мастеры. Тумышы белән Башкортстаннан 13 елдан Леногорскида спортчыларны өйрәтә. Дарьяның чемпион булачагын күз алдына да китермәгән. Россия беренчелегенә бары тик алтын медаль яуларга барганнар. Узган ел бераз гына калышып, Дарья 5нче булган, әмма нәтиҗәләр ясалган һәм хәзер алда Европа чемпионаты. Дарья команда ярдәменнән башка җиңү яулый алмас идем ди. 1 июльдән 16 июльгә кадәр кызны Кисловодскида җыеннар көтә. 26 июльдән Парамоновда. Аннан Леногорск спортчысы Сербияга дөнья күләм дәрәҗәдәге бүләк яуларга юл алачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.